Хәерле көн, мөхтәрәм президиум, хәерле көн, хөрмәтле укытучылар, кунаклар. Без сезнең белән татар теле язмышы, димәк, милләтнең киләчәге дә кыл өстендә торган бер вакытта җыйналдык. Мәктәпләрдә татар теле дәресләре ихтыярига яки бер сәгатькә кала икән, киләчәктә татарча матур сөйләшүчеләрне зәңгәр экраннарда гына күреп булачагы, татар теле һәм әдәбиятының, милли мәдәниятның үсештән туктаячагы һәм тарихи бер күренешкә әйләнәчәге шиксез. Бүген Татарстан шушы хәлне булдырмау өчен эш алып бара. Һәм без аның көтелгән нәтиҗәләргә китереренә өметләнәбез. Мәктәпләрдә татар телен укыту, татар телен саклау һәм үстерүнең иң мөһим өлеше. Бу өлкәдәге ситуация гомумән тормыш яшәешкә мәгълүмати дәвр алып килгән үзгәрешләр белән кисеште. Замана балалары дөньяга килүгә телевизор, смартфон, телефон кебек күп төрле җайланмалар аларны үзенә суырып ала. Алар рус телендә сөйлиләр һәм бала мәгълүматны рус телендә алырга күнегә. Мәгълүмати дәвр рус телле мөхит урнашуны тизәтте. Шул ук вакытта барыгыз да яхшы белә торган хакыйкать шуннан гыйбарәт. Татар теленең мәгълүмат алу теле, аралашу теле, эш теле, фән һәм мәдәният теле буларак саклануы һәм үсеше, аның укыту теле буларак саклануы белән турыдан-туры бәйләнгән. Татарстанда татар телен саклау һәм үстерү өлкәсендә бик күп эшләр башкарыла. Дәүләт органнары тарафыннан да, аерым оешмалар һәм битараф булмаган кешеләр тарафыннан да. Республикабызда читтә яшәүчеләрнең милли үзаңын үстерү ягыннан да Татарстан бик күп кирәкле гамәлләрне үз өстенә ала. Әмма проблемалар да күп. Без аларны алдан күреп өлгермибез, барлыкка килгәннән соң шишәргә керешәбез дигән тәэсир дә туа. Шуңа күрә мин чыгышымны ике мәсьәлә тирәсенә тупларга телим. Татар телен саклау һәм үстерү өлкәсендә фән ягыннан нәрсәләр эшләнә, татар телен саклау һәм үстерү өчен нәрсәләр эшләргә кирәк. Татар телен фәнни яктан өйрәнү һәм үстерү мәсьәләләре белән 80 елга якын Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты шөгыльләнә. Биредә татар әдәби теленең, аның диалектларының бүгенге хәле, структурасы, тарихи үсеш үзгәреш закончалыклары, тел белеме фәненең теориясе һәм тарихы тикшерелә. Тел белеме өлкәсендә без төрки телле халыклар, Россиядәге башка халыклар арасында да алдынгы урынны тотабыз. Татар теле хакындагы фундаменталь тикшерүләрнең нәтиҗәләре академик хезмәтләр рәвешендә җиткерелә һәм мәктәп, вуз дәреслекләре төзү өчен нигез ролен үти. Шундыйлардан 3 томлыклар татар теленең академик грамматикасы, татар лексикологиясе, татар әдәби теле тарихы һәм күп санлы монографик хезмәтләрне күрсәтергә кирәк. Мәсәлән, 2017 елда гына да 9 монография басылып чыккан. Шуларның 3-се генә татар телендә булу, татар телен фән теле буларак үстерү мәсьәләсенең дә никадәр кискен торганлыгы хакында сөйли. Телне үстерүнең иң мөһим юнәлеше аның сүзлек составын баету. 6 томлы татар теленең аңлатмалы сүзлеге, бигрәк тә 2015 елда дөнья күргән этимологик сүзлек олуг казанышларыбыздан. Русча татарча сүзлекнең электрон версиясе эшләнеп бетте. 46 мең берәмлекләрдән торган татар теленең академик грамматик орфографик сүзлеге төзелеп ята. Гарәпчә татарча сүзлек, урта гасырлар төрки татар лексикасы сүзлеге, татар фольклоры сүзлеге, яңа сүзләр һәм гыйбарәләр сүзлеге, латин һәм кирилл графикларындагы татарча инглизчә татарча сүзлек кебек күп санлы басмалар әзерләнә. Булар татар теленең сүзлек байлыгын арттыруга, дөрес язылыш, укылыш кагыйдәләрен төгәлләштерүгә юнәлтелгәннәр. Яңа басмалар, ярдәмлекләрне электрон фондларга куеп барабыз. Электрон лексикография фонды, Татарстан Республикасы топонимнарының электрон картотекасы шундыйлардан. Электрон фондлардагы байлык, алар белән ничек эшләргә кирәклеген төгәлрәк җиткерү өчен, хөрмәтле делегатлар, без бу хакта белешмәлек тараттык. Аерым алганда биредә эшләү өчен бик тә уңайлы булган татар теленең корпуслары, аларны куллану механизмнары да күрсәтелгән. Гамәли семиотика институты тарафыннан әзерләнгән программ продуктларының локаль версиялары, мобиль кушымталар, клавиатуралар һәм башка бик күп проектлар турында да мәгълүмат бар.
Ягъни балалар куллана торган гаджетларны татарча сөйләтү мәсьәләсе өлешчә шулай хәл ителә. Буларның бер өлеше Татарстан Республикасының телләр программасы кысаларында әзерләнде. Бу эш татар телен мәгълүмат теле буларак саклау һәм үстерүгә юнәлтелгән. Һәм алар һәр балага, әти-әнигә, укытучыга, һәр укучыга мәгълүм булырга тиешләр. Татар телен саклау өчен аның югары мәдәният, әдәбият, тарих юнәлешләрендә үстерелүе мөһим. Быел 8 томлык татар әдәбияты тарихының 6-нчы томы дөнья күрә. Текстлауи хезмәтләрдән Гаяз Исхакыйның 15 томлык, Галимҗан Ибраһимовның 15 томлык, Габдулла Тукайның 6 томлык академик басмалары әзерләнде. Татар халык авызъятының 25 томда, рус телендә исә 15 томда әзерләнүе дә кирәкле һәм мөһим хезмәтләрдән. 2016 елда Габдулла Тукай энциклопедиясе дөнья күргән булса, бу ел ахырына Тукайның җаек чоры иҗатын, ул яшәгән урыннар, нәселе, гаиләсе, аралашу даирәсе хакындагы барлык мәгълүматларны туплаган татар һәм рус телендәге басма нәшер ителәчәк. Алга таба Казан чорына кагылышлы шулай ук 2 телдә тагын 2 басма әзерләргә җыенабыз. Татар теленең һәм рухи мәдәниятен ядкәрләрен барлау, саклау, популярлаштыру эше дә бик мөһим. Татар халкының басма һәм кулъязма мирасы рун, гарәп, латин, кирилл хәрефләрендәге 100 меңләгән берәмлек текстларны үз эченә ала. Кулъязма һәм китапларны, архив документларын, каберташ язмаларын өйрәнү, хәтта Кыйбат Алпаров, Мөхәммәдхан Фазуллин, Искәндәр Абдуллин кебек тел галимнәренең фондларын тикшерү һәм фәнни әйләнешкә кертүдә шул зур эшчәнлекнең тармакларыннан. Мәсәлән, эпиграфик һәйкәлләрне өйрәнү буенча экспедициялар Татарстан районнарында, Башкортстанда, Казакъстанда, Томск, Омск, Иркутск, Ульян өлкәсе, Саратов, Әстерхан, Санкт-Петербург, Оренбург һәм башка өлкәләрдә узды. Карт өйрәтүләре татар халкының теге яки бу төбәккә килеп урнашу вакытына, ничек яшәешенә кагылышлы бик күп материалларны ачыкларга ярдәм итә. Буларны дөрес куллану халыкка, яшь буыннарга, бигрәк тә мәктәп ярдәмендә җиткерү хакында уйланып бетерәсебез дә бар. Дөнья буйлап чәчелеп яшәгән татар халкының милли үзаңын үстерү, тарихи мәдәни мирасны популярлаштыру ярдәмендә генә башкарыла ала. Татарстан Фәннәр академиясының 40 тикшеренүләре Россиянең татарлар яшәгән барлык төбәкләрендә диярлек алып барыла. Археологлар Өкүк, Саратов, Искер, Төмән, Кызылъяр, Әстерхан, Касыйм, Курмыш, Түбән Новгород, Мажар, Ставрополь крае һәм башка шәһәрлекләрдә казу эшләре алып баралар. Бу казу эшләре татар-болгар цивилизациясе тарихына карашны үзгәртә. Әйтик, Әстерхан шәһәрендә алып барылган казу эшләре борынгы Болгар шәһәре эзләренә алып чыга. Касыймда Хан мәчете тирәсендә алып барылган казу эшләре иске бистәнең оешу юлларын ачыклады. Яки иң соңгы ачышлардан Хәзәр ханлыгының баш каласы дип фараз ителә торган Башанка татар-болгар мәдәнияте белән турыдан-туры бәйләнешле таш шәһәр калдыклары, бабаларыбызда шәһәр төзү культурасын 9-нчы гасырдан 7-нче гасыр урталарына кадәр киңәйтергә мөмкинлек бирә һәм төркиләрнең утрак тормыш башлау тарихын үзгәртә. Фән ачкан, тапкан, дәлилләгән мондый яңалыклар татар балаларын милли мәдәнияткә, милли тарихка хөрмәт хисе тәрбияләп үстерүгә хезмәт итәргә тиешләр. Татар халкының Россия Федерациясында яшәешен чагылдырган мәгълүматлар тупланмасы булдыруда әһәмиятле дип саныйбыз. Бу яктан 6 томлык татар энциклопедиясе проекты зур мөмкинлекләр ачты. Электрон энциклопедия һәм электрон балалар энциклопедиясе проектлары укытучылар өчен дә, балалар һәм яшьләр өчен дә татарлыкны саклау юлы мөмкинлеге ул. Әлбәттә, татар телен фән теле буларак саклау һәм үстерү, татар тел белемен үстерү өлкәсендә дә проблемалар бик күп. Без алар хакында һәр даим сөйләшәбез һәм шишу юлларын эзлибез. Инде чыгышның башында куелган сорауга әйләнеп кайтыйк. Татар телен саклау һәм үстерү өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Иң беренче чиратта игътибар итәргә тиешле мәсьәләләр ул яшәешнең барлык өлкәләрендә татар теленең кулланылыш даирәсен киңәйтү.
Татар телендә балалар бакчасыннан алып вузларга кадәр белем бирүнең тулы циклын урнаштыру һәм аны кадрлар белән тәэмин итү. Татар халкының тарихи мәдәни мирасын өйрәнү һәм популярлаштыруна активлаштыру. Милли юнәлешле фәнни, популяр, медиа продуктларны, мәдәни күңел ачу чараларын, мәгълүмати электрон мәйданчыкларны, татар тарихына, мәдәниятенә, теленә кагылышлы заманча чаралар, алымнар, технологияләрне арттыру. Булар барыбызда белә торган гомум билгеле мәсьәләләр. Инде сорауны тарайтып куеп карыйк. Татар телен мәктәптә саклау һәм үстерү өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Бүген без көн дәвамында шуның турында сөйләшәбез. Кичә дә шуның турында сөйләштек. Һичшиксез, иң беренчесе тулы канлы милли мәгариф системасын булдыру. Заманча татар мәктәпләре, лицей-гимназиялар, татар сыйныфлары ачу. Туган тел һәм дәүләт теле буларак татар теленнән һәр текстта милли менталитет формалаштыруга йөз тоткан 21 гасыр дәреслекләре әзерләү. Дәреслекләрне эшләүгә әзерлекле, заман технологияларын үзләштергән белемле яшьләрне җәлеп итү. Инде методик нигезләр хакында берничә сүз. Яхшы беләсез, татар телен һәм әдәбиятын укытуның бүген гамәлдә булган методик нигезләре 92 елда салына башлады. Һәм 3 юнәлештә татар мәктәпләрендә татар балалары, рус мәктәпләрендәге татар балалары һәм татар мәктәпләре өчен 1-11 сыйныфларга программа, татар теленнән әдәбиятыннан программа дәреслекләр, ярдәмлекләр булдырылды. Бу мәсьәләдә Татарстанда шактый зур, уңай тәҗрибә тупланды. Әмма бүген заман безнең алга бөтенләй башка методик нигезләр кору таләбен куя. Татар теленең туган тел һәм дәүләт теле дигән предметларга аерылуы, туган теле татар теле булган балалар өчен әдәбияттан сәгатьләр санының кимүе һәм дәүләт теле буларак үзләштерә торган балалар төркемнәрендә татар әдәбияты предметының бөтенләй булмавы бу өлкәдә берничә мәсьәләне калкуландыра. Беренчесе, татар теле һәм әдәбияты предметларының үзара якынаюы. Туган тел буларак татар теле дәреслекләренә сайлана торган материал эсекле, татар мәдәнияте, тормышы, тарихы, татар кешесенең менталитеты, йола гадәтләр, бәйрәмнәр, халык авыз иҗаты, әдәбияты сәнгате турында булып телне укыту, культурологик якны көчәйтү хисабына үзгәрергә тиеш. Дәүләт теле буларак татар теле дәреслекләренә сайлана торган материал, шулай ук татар халык авыз иҗаты, әдәбияты, мәдәнияте, йола бәйрәмнәре хакындагы мәгълүматны башка милләтләрнең тарихи мәдәни үзенчәлекләре контекстында бирүне сорый. Татар теле дәреслекләренең төрле әзерлектәге балаларга күз тотып язылуы хакында инде әйтелде. Өченчесе, татар теле мөхит белән бәйле кыенлыклар туган телне укытуның эчтәлегендә дә төп игътибарны туган телдә дөрес, матур итеп сөйләшә белүгә, логик эзлекле, иҗади, креатив уйлый, мөстәкыйль эшли белергә өйрәтүгә туплый. Гомумән, методик нигезләрдәге яңалыклар татар теле һәм әдәбияты предметларын укытуда гуманитар фәннәр, тарих, фольклористика, текстология, этнология, этнография һәм башкаларның якынаюына китерергә тиеш. Шул очракта гына татар телен өйрәнү үзләштерүне, татар баласының милли үзалын үстерү, милли күзаллавын киңәйтү белән бәйләп булачак. Шунысы мөһим. Бу эшләрне башкару өчен республикабызда мәйдан бар. Ул Татарстан Республикасының дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасындагы башка телләрне саклау, үстерү һәм өйрәнү дәүләт программасы. Бүгенге вазгыять әлеге мәйданны яңача көн кадагына суккан мәсьәләләрне чишү өчен файдалану кирәклеген искәртә. Шул ук вакытта киләчәккә, хәтта ераграк күз салып эшне планлаштырырга, килеп туарга мөмкин булган хәлләрне, ситуацияләрне фаразлап эшләргә кирәклеген дә күрсәтеп тора. Шуңа күрә федераль оешмалар белән эшләү юлларында Татарстанда бергәләп башкарасы эшләрне дә безгә шулай ук уртага салып сөйләшү мөһим. Чөнки татар телен саклау һәм үстерү дәүләти һәм иҗтимагый оешмаларның да һәр кешенең дә актив позициядә булып бергә эшләвен таләп итә. Татарстандагы академик фән бу юнәлештә барлык тәкъдимнәрне, фикерләрне тыңларга һәм үзенә кагылышлы эшләрне үз җаваплылыгына алырга әзер. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.